Чираттагы кутлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Тюкаев Фәрит Ахметович каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлсинә, кызы Зөлфия, кияве Илнар, оныклары Алина һәм Лиана, улы Рамил, килене Алсу, оныгы Амил котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Якыныбыз турында никадәр генә җылы сүзләр сөйләсәк тә аз булыр. Без яшьлек кушылганда ук тормыш иптәшем бик җитди һәм тырыш булуын күрсәтте. Гаилә башлыгы буларак ул бик тыйнак, кирәк чакта кырыс һәм ышанычлы да булды. Татлы балаларыбыз тугач, ул алар өчен чын әти булды. Бар эштә дә аларга үрнәк. Бер генә көндә тынгы белми яшәгән якыныбыз артында без гомере буе ышанычлы кыя артында булгандай яшәдек. Шуңа өебезне дә булдырдык, балаларыбызны да олы тормышка бастыра алдык. Бүгенге көндә инде кадерле оныкларыбызның яраткан әби бабалары булып яшәп киләбез. Һәр вакыт оныклары бабалары яныннан китмичә, аңа бар эштә дә ярдәм итеп, аның белән уйнап йөрергә ашкыналар. Кадерлем, рәхмәт сиңа, миңа хатын-кыз бәхете бүләк иткәнең өчен. Раббым, парлы канатларыбыз кайрылмасын. Бәхетле булып, бала оныклар казанышларына сөенеп, озак яшигәле. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Күзләрендә чын мәхәббәт күреп, сине генә ихлас яраттым. Күңелемә килеп кердең дә син, җирдә икәнлегем оныттым. Бердән берем минем, жан сөйгәнем, бул янымда җылы кояшым. Бу сөюдән Ходай айырмасын, син тормышта бәхет юлдашым. Син әткәебез безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышыбыз, ышанышыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең. Туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы дәвәти. Кадерлебез, котлыйбыз сине чын күңелдән туган көнең белән. Телибез сиңа, әнкәебез белән бергә, озын, тигез гомер итәргә. Әткәй-әнкәй исән чакта без бәхетле булырбыз. Олыгаеп җиткәч тә без бары сабый калырбыз. Аллаһыдан якыныбыз сиңа саулык сорыйбыз. Синең хакта һәр чак бары җылы итеп уйлыйбыз. Бәйрәмнәрең котлы булсын, ап-ак кышлар булганда. Балаларың барын онытма, авыр чаклар булганда. Хөрмәтле Фәрит Ахметович, матур юбилейгыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Өзгеләргә түгел балаларга, бара үзебезне таныйсыңмы? Безнең яшьлек шулай кабатлана. Аңлыйсыңмы? Шуны аңлыйсыңмы? Аңлыйсыңмы безнең гөндүрләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле шулай бик күп еллар бергә. Яши булсам сайды тагы. Biz dallardan түгел uябызны, мәхәббәттән генә торган өчен. Шатлыклар бүген безгә килде, икәү күргән, икәү түзгән өчен.
Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әнә шулай бик күп еллар бергә яшисезләр булса иде тагы. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әнә шулай бик күп еллар бергә яшисезләр булса иде тагы. Безнең Габдулхабилебезнең зур гаиләбез булган сәхнәдә Фәндүс Газизов, Риф Ахматов, Валентин Захаренков, Ришат Шамсетдинов, Шайхетдинов, Марсель Шамсетдинов, Руслан Юсупов, Чулпан Адиятуллина. Өр-янадан гашык булдым сиңа, тәкъдим ясыйм шуңа әзермесин. Яшьлегебез тәүге еллардан да миңа бүген күпкә кадерле син. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әнә шулай бик күп еллар бергә яшисезләр булса иде тагы. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әнә шулай бик күп еллар бергә яшисезләр булса иде тагы. Өр-яңадан гашык булдым сиңа, тәкъдим ясыйм шуңа әзермесин. Яшьлегебез тәүге еллардан да миңа бүген күпкә кадерле син. Аңлыйсыңмы?